проекты сиктерінде олы зур байрам дәүгі тапқыр алмаш телмәшкә алмашырға біздің менен қоша Филус Әсқатулы Қасимов бара. Әлі машиналы үш ултырабыз, әлі машина елтабыз. Hürmetli radyo tınlasılar, Almaş Tilmaş proyekti sikterinde biz nihayet kampanyalarla beylenişke sıktık. Hem onlardan ihlas katnaşığına rahmet hüdderibizde yetkiremiz. Şu kampanyalardan birihi Pribor Ufa. Bizim yanda Hato bölüge yeteksihi Azat hayırlı ete. Birincisinden neyde Almaş Tilmaş proyektine yaraşlı alışıp giteyik. Buna Bizden қолда пакет. Пакеттің esinde Svetlana апай Саетова тәқдим еткен аталы болады. Азат. Әлбетте майданы 100 гектар түгел. Елылықты хақлап тұрған клиенттарға көп болған көптелер. Бұнашы компания хақында. Қасанырақ ұйыштырылды ол һәм ғұммен неме етіштірі? Так, біздің Приборовка компания ұйыштырылды 2014 жылына. Түп эшмәкәрлегебездә лабораторный оборудование тәкъдим итү һәм икенчесе тагы безнең юнәлешебез. Ул моны фермерлар, авыл хуҗалыкларына шулай приборлар җитештерү. Бу инде хайваннар тоткан кешеләргә бик кирәкле нәмә. Йорт малларын кыр хайваннардан хаклай, шулай таралмаһын өчен, Бақсаларды, батылдарды тапамаһын өчен, шулай баксаларын тапамаһын өчен. Малдар караулы булган өчен шәп курылма. Моны юлларга сыкмаһын өчен бик тә кулланган кешегә теләйм, әйбәт итеп малларын көтөргә. Вот шулай ук тагы әгәр инде уның ниләре булса, дусларымы, танышларымы мөрәҗәгать итһен, килһеннәр, алһындар. Прибор Уфа компаниясының адресы Чернышевский урамы 10-нчы ханлы йорт. Өфе қалаһы. Центрда. Топ-тура Азатка киләһегез, ул һезгә алмашып түгел әлбәттә. Хатып, бuna шундый приборлар тәкъдим итәсәк. Бунан тыш Азат, бuna күренүебезсә генераторлар итештерәһегез. Генераторлар, моны изоляторлар, ниләр, баганалар дiyeyim, проводлар. Моны бөтенләй бу электро көтүсе бер генератордан гына түгел, моны нидән проводтан, изоляторлардан, шунда калиткалар, кәртәләүдән тора. Монда провод та кирәсәк, изоляторлар и калитка тагы. Ну, кәртә инде. Азат, хатып алуга теләк белдерүчеләр булһа, хакында, башлангыч хакында әйтеп китәйек. Мәсәлән, фермер, ябай гына авыл халкы үзенең малдарын караулы һәм хаклаулы итеп тотам тиһә, күпме аксадан китәнән сыгарып булыр. Ничә меңдән башлана? Иң бюджет варианты? 14 меңнән башлана. Шуңа күрә мин уйлыйм, бу кыйбат түгел. Кыйбат түгел, әлбәттә автомобильдән тапаткансы, бер харагында я булмаса ике харагында хатаганда электрик көтөсе хатып ала. Юлдаш радиоһы Прибор Уфа компанияһын тәкъдим итә. Үҙегеҙ генә түгел, дүрт аяҡлы дуҫтарығыҙ да, ҡойроҡлы, ике мөгөҙлө, яллы дуҫтарығыҙ да һаҡлаулы һәм яҡлаулы булһын. Электро көтөүсене һайлағыҙ.